Бу презентациядә мин теологик, фәлсәфи нигә кермичә, әзрәк исламның җәмгыяви динамикасын ничек алга барганын күз алдына тотарга телим һәм төп терминнар буларак шәхес, җәмәгать, ну, монда җәмәгать теге татарча әзрәк аның үзгәргән инде, ләкин төп мәгънәсе дип әйтик, шуны кулланам. Община буларак шуңа русчасында яздым. Җәмгыять, общество, дәүләт, государство, дәүләт, империя. Бездә икесе дә дәүләт диләр инде. Һәм бу мәгънәдә бу кешеләрнең, җәмгыятьләрнең, дәүләтләрнең шушы иман, дин, гореф-гадәт, мәдәният, культура буларак мәдәният һәм цивилизация буларак белән бәйләнешен күрсәтәсем килә. Никадәр инде кулымнан килә, шуның хәтле күрсәтеп карармын. Бу Нур ни тавы, Җәбәл Нур дип аталган. Монда Хира мәгарәсе бар. Сез белгән, бөтенегез беләсездер инде, шушы мәгарәдә беренче буларак Мөхәммәд пәйгамбәргә, мөселманнарда саллаллаһу алейһи вәсәлләм диләр инде, беренче вахи килә, беренче аятлар килә. Һәм монда без бер шәхесне күрәбез, әйме? Башка ислам дигән әйбер юк әле, шушы шәхестә бу килгән аятлар. Мин монда хәзер ислам диненең хаклыгын, хаксызлыгын ул бәхәсләргә дә кермим. Бөтен кеше моның ниндидер табигатьтән тыш, гадәттән тыш бер вакыйга булганын кабул итә. Востоковедлар да, шәркыятьчеләр дә кабул итә. Аның инде калганы ышанычка бәйле. Кемдер Аллаһ Тәгаләдән килгәнен ышана, кемдер анда ниндидер ниндидер аерым бер кичерешләр булганына ышана. Һәм менә шунда бер, бер шәхес күрәбез. Бу Мәккә кырыендагы тау. Һәм монда шул бер әйберне әйтеп китим, бу инде бик лекциягә кагылышлы түгел. Мәккәне гадәттә нигәдер чүл итеп без күз алдына китерәбез, ләкин ул күбрәк таулык. Киләсе слайд. Менә бу Хира мәгарәсенең бүгенге хәле. Гомумән әйткәндә, шушы слайдтан бетереп тә булыр, ләкин без дәвам итәбез. Значит, аннан соң шушы Мәккәдә пәйгамбәр дәгъват кыла башлый. Туганнарын чакыра, танышларын чакыра, хатынын, беренче буларак хатыны ислам диненә керә ул, ул вакыттагы дингә инде. Мәккәдә яшәүчеләрне чакыра башлый һәм аның кырыенда бер җәмәгать барлыкка килә. Ул җәмәгатьнең иң нык аларны бергә тоткан әйбер, беренчесе иман, икенчесе туганлык. Чөнки ул җәмәгать эчендә булган бөтенесе дә мөселман булмый. Без белгәнебез шикелле, аның, мәсәлән, абые аны нитә, саклый һәм үзенең кабиләсен дә тота, бергә аларга бойкот та нитәләр, игълан итәләр, ләкин ул ислам диненә керми. Һәм менә шул иман һәм туганлык. Бу Мәккәдә Бу иранларның төшергән фильмнан бугай. Монда инде потлар күрәсез, бу әле нигә хәтле? Мәккәнең алынган хәленә хәтле. Җәмгыять, гомуми буларак әйткәндә, җәмгыять дошман буларга. Һәм болар шушы дошман ул вакытта дәүләт дигән әйбер юк, мин шуңа аны кавычка ни эчендә, скобка эчендә яздым. Ул дәүләт сыман бер әйбер, ләкин ул вакытта Мәккәдә дәүләт дигән әйбер юк. Нидер аксакаллар шурасы бар, шулар уртак карар бирәләр инде. Менә бу җәмгыять эчендә, дошман булган җәмгыять эчендә җәмәгать яши һәм ничектер алга китергә маташа инде. Шунда әйтеп китергә кирәк, киләсе слайд. Мөселман җәмгыятьләр, ягъни ислам гомумән, һәрвакытны беренче буларак заман һәм мөхитнең тискәре шартларына җавап бирү юлын эзли. Башланганнан бирле ул инде мөселманнарга гына һәм исламга гына хас әйбер түгел, ул бөтен гадәттә бөтен кешеләргә дә хас әйбер. Ләкин моны ассызыкларга телим. Һәм ул аннан соң ул җавапны тапкач, ул шартларны үзенә файдалы итеп куллана. Кулланганнан соң, инде кулланганда ул үсә, алга китә, аннан соң ул җимешләрне ашап, туеп йокларга ята. Шундый метафора куллансак, аннан соң яңадан башлана бу. Бу йоклап ятканда тискәре ниләр барлыкка килә, тагын шушы цикл кабатлана. Киләсе слайд. Һәм болар бик каты шартларда яшиләр, бик авыр шартларда, бойкот игълан ителә һәм башка начар әйберләр эшлиләр, анда нитәләр, оскорбляет ничек була әле. Значит, көләләр, кимсетәләр һәм болар һиҗрәт кылырга карар бирә. Беренче һиҗрәт монда булмый, ул кечкенә бер җәмәгатьнең Эфиопиягә китүе белән була, ләкин зур һиҗрәт без белгәнебез шушы бу милади инде нашей эры 622 елда була һәм шуннан бирле һиҗри безнең тәкъвимне һиҗри календарьны шул елдан нитәләр, кабул ителә аннан соң. Менә 320 километр була. Менә күрәсездер инде монда таулар, таулар, монда да тау, монда чүл аша китәләр, ләкин анда да таулык җир инде, оазис сыман җир, Ясриб дип атала. Аннан соң Мәдинә сүзе барлыкка килә. Ул гомуми буларак шәһәр исеме дә, шәһәрнең тәрҗемәсе дә. Киләсе слайд. Өченче этапта Мәдинәдә яшиләр. Бу рәсем соңрак нителгән рәсем, әлбәттә, ясалган рәсем, чөнки ул вакытта манаралар юк. Ул аннан соң килгән әйбер. Безнең исламда теге менә Рафаэль абый да теге бидгать, новаторство диде бит, анда бик күп әйбер чыннан соңрак барлыкка килгән. Кулланышлы әйберләрне, файдалы әйберләрне мөселманнар һәрвакыт кулланганнар һәм үзләренең тормышларына, яшәешләренә керткәннәр. Хәзер менә ул анда яшәгән кешеләр кемнәр? Беренчесе мөселман мәккәлеләр, ягъни мөхаҗирләр анда килгән. Икенчесе Мәдинәдә ислам кабул иткән кешеләр. Аларны ансар дип атыйлар инде. Яһүди кабиләләре яши. Һәм башка кешеләр мөселман да булмаган, анда бәлки мөшрик язычниклар, бәлки гел ул вакытта агностик булган микән белмим инде, но шундый кешеләр дә булган ихтималы зур. Монда дәүләт дигән әйбер, әлбәттә, дәүләт дип әйтеп булмый, ләкин ул вакытта җәмгыять иптәш дип әйтик. Чөнки мөселманнар анда барганда килешү төзиләр. Аны кайвакытны русча Мәдинә конституциясе диләр. Ул үзара яшәү ни инде. Менә тыш политиканы мөселманнар аның өчен җаваплы. Ә эчтә бөтен кеше үзенең кануннарына, үзенең тәртибенә күрә яши. Ягъни яһүдләр үзләренең ние, шәригате аларның, үзләренең кануннарына күрә яшиләр инде. Һәм тагын башка кешеләр дә вакытта әлбәттә бар. Монда ягъни иман теге Мәккәдә гел иман гына дип әйтеп була. Ул вакытта иманның нигезләре төзелә. Диннең бер өлеше генә барлыкка килә әле, гомуми буларак караганда. Монда инде хәзер бу һиҗрәт 12 елдамы, 10 елда буламы, нидән барлыкка килгәндә, исламның барлыкка килүеннән, монда инде 10 елдан күбрәк вакыт узган була. Пәйгамбәрнең вафатына 23 ел тулган була. Һәм монда гореф-гадәтләр барлыкка килә. Ягъни мөселман гореф-гадәтләр, ләкин ул гореф-гадәтләр эчендә гарәпләрдән күчкән әйберләр дә бар. Алар бөтенесе әкрен-әкрен дин эченә керә, теге яки болай. Киләсе слайд. Менә монда кызык әйберләр шушы. Беренче буларак җәмәгатьләр арасы килешү төзелә. Яһүдиләр дә өммәткә керә. Менә моны бик сирәк әйтәләр, бик сирәк ассызыклыйлар. Ягъни ул вакытта өммәт дигән әйбер, ягъни мусульманская умма дигән әйбер, ул вакытта яһүдләрдән дә керә. Ягъни умманың иң беренче үрнәге, иң беренче вәзгыяте башка диндәге кешеләр, ләкин мөселманнар белән бергә яши торган, дус, дуслык эчендә яши торган кешеләр дә өммәткә керә. Хәзер менә бу моментта бик кызык, ягъни мунафиклар барлыкка килә. Мунафик дип кемне әйтәләр? Мин, мин мөселман дип йөри, ләкин үзе мөселман түгел, үзе ышанмый. Мунафиклардан тыш башка кешеләр дә мөселманнарга буйсынган, ләкин ышанмаган, иманы булмаган кешеләр дә яши. Һәм менә бу кызык әйбер, җәмәгатьтән җәмгыятькә үскәндә, ул җәмгыять өчен җәмгыять эчендә булган кешеләрнең бөтен кеше тиз генә иманга килми инде. Тиз генә түгел, беркайчан да бөтенесе иманга килми һәм ничектер шундый төрле караштагы кешеләр барлыкка килә. Һәм җәмгыятькә күчкәндә үзара низаглар да барлыкка килә. Мәдинәдә, мәсәлән, бик ул аны да мөселманнар бик ассызыкларга яратмый, ләкин ниндидер конкуренция ни бар инде, бәйге бар анда. Мөхаҗирләр арасында, ансарлар арасында, ул аннан соң хәлифә сайланганда күренә башлый. Һәм диннең җәмгыяви роле арта. Хәзер без иман дигән ик Мәдинәдә, Мәккәдә, монда дин җәмгыятькә чыга. Ничектер теге татарларда бу як теге як дип әйтә бит инде. Бу якны тәртипле тәртипкә китерүдә, җәмгыятьне берләштерүдә аның функционировать итү ниләрендә бик зур роль уйный башлый. Киләсе слайд. Мәккәне алганда, инде Гарәбстанның бер өлеше мөселманнарга буйсынган була. Мәккәне алганнан соң тулаем диярлек, ягъни хәлифәләр чорына хәтле без хәзер Сауди Гарәбстан, Йемен, Аман дигән бөтен ул ярты ничек дип әйтәләр, полуостров ярым ярым утрау, әйе. Ул ярым утрау инде мөселман була. Һәм бу дәүләт ниләрен сыйфатларына килә һәм дәүләт дип әйтеп була. Һәм бу дәүләт мөселман була. Бу дәүләттә кемнәр яши? Ягъни дин кардәшләр, мөселманнар. Мөселман булган Мәккә мөшрикләре, сез укыган бардыр инде тарихтан, ул Мәккәне алу, анда кан булмый, бер-ике вак-төяк сугышудан башка бөтен кеше нитә инде, кабул, кабул итә мөсел, исламның һәм пәйгамбәрнең хакимиятен, ләкин бу бит бер көндә бөтен кеше мөселман була дигән әйбер түгел, аларның эчендә күп чыннан мөселман дип инде әйтик, куш тырнаклар эчендә, яисә теге иманы нык булган, бөтен әйберне кабул иткән кешеләрнең саны күпмедер, аны әйтеп булмый. Һәм башка җәмәгатьләрдә бар бу ярым утрауда мөселманнар булмаган гына, булмаган кешеләр дә бар. Монда әкренләп инде гореф-гадәттән мәдәният барлыкка килә башлый. Ягъни монда исламның барлыкка килүеннән бер нәсел була. Менә социаль фәннәрдә 25-30 ел диләр бер нәселне. Һәм бу 23 ел узган була пәйгамбәрнең вафатына хәтле. Һәм бер нәсел дип әйтеп була. Инде болар теге тулаем ислам белән берләшеп, шуның эчендә яшәп, үзләренең гореф-гадәтләре белән бергә шундый бер мәдәният ни барлыкка килә инде. Киләсе слайд. Менә кызык әйбер барлыкка килә. Хәзер бу дәүләт булгач, моны дин итеп зур дәрәҗәдә инде шәхес дәрәҗәсеннән җәмәгатькә күчте, аннан соң җәмгыятькә күчте, аннан соң дәүләткә күчте. Һәм менә бу дин термин, бу дин атамасының төрле ниләре бар, сыйфатлары бар. Менә бик мәшһүр бер галим Әл-Маварди. Бу Дарул Ислам, Дарул Харб дигән әйберләр бәлки Әл-Мавардидан соң шундый нигә килә инде. Уртак бөтен кеше ягыннан кабул ителгән терминнарга керә. Бу мәсәлән дин кырыенда шундый кызык әйберләр яза. Мин үзем дә укыгач бик шаккаткан идем. Дин берләштерүче килүшенең беренче нигезе. нигезе. Ягъни ул анда өч нигез әйтә, менә кешеләрне берләштерүче нигезнең беренчесе дин ди. Акыл диннең тамыры. Ләкин акылны анда тәрҗемәдә кайбер тәфсир, шәрх төшергәннәр әйтә, ул аны акыл теге именно рацио, разум буларак кына түгел, ул аны йөгән ничектер теге атларны йөгән куялар бит инде, теге кешенең бәлки нәфесен, начар тойгыларын йөгән куя торган бер әйбер буларак кабул итә. Ягъни бу дин акыл һәм шушы кешене ниндидер тәртипкә китерә торган әйбер. Һәм шул ук кеше дин җәмгыятьне инша итә торган инша итә торган караш һәм хөкем, хөкемләр системасы ди. Һәм бу галим дин дип әйткәндә исламны гына күз алдында тотмый. Ул башка, ягъни ниндидер гомуми әйбер сөйли. Һәм ул бер дәүләтнең дине булган, бер дин диндә булган дәүләт эчендә башка дин әһелләре дә яши ала. Һәм ул аны гел ислам эчендә башка ниләренә түгел, башка диндә буларак кабул итә ала. Һәм мәсәлән без монда уйласак, бу дин төшенчәсе ул теге иске элеккеге Мәккә Мәдинәдәге дин белән берме юкмы? Минемчә, бер үк әйбер түгел. Монда дин күбрәк ул вакытта дин күбрәк менә шундый зур социаль җәмгыяви роль уйный башлый. Һәм аннан соң аның бөтен процессларга чагылышы да булачак. Киләсе слайд. Бишенче этап ислам дөньясы кайбер вакытыннан теге Дарул Ислам да дип әйтәләр, ләкин аны бөтен кеше кабул итми, шуңа без татарча дик ислам дөньясы. Монда менә беренче хәлифәләр булган вакыты менә яшел белән, аннан соң фиолетовый аммиятлар 750 елга хәтле алынган җирләр. Ягъни аны мөселманнар гадәттә фәтих ителгән ди, ачылган ниләр. Бу да аббасидлар 750 елдан соң 1258-гә хәтле бугай. Ягъни бик бик зур бер дәүләткә, империягә әйләнә. Әле гарәп ярымутравында дип әйткәндә бер дәүләт шикел рәвешендә, ләкин мондый зур территорияләргә хөкем булгач, бик күп проблемалар чыга. Чөнки монда төрле халык яши, телләре дә төрле. Анда гарәп теле генә түгел, фарс теле дә керә, анда копытлар, ниләр, то есть бик бик төрле телләр белән каршыга киләләр һәм монда төп процессларның берсе шәригатьне кодификацияләштерү. Менә мин әйткән бит теге ислам ниндидер бер тискәре яисә авыр бер процесс белән ул процесс алдына килгәндә ул ниндидер җавап эзли. Менә ул безнең белгән мәзхәбләр шушы таралу таралганда ислам дине югалачак, без моны ничектер бер тәртипкә китерергә тиеш тиеш дип уйлыйлар һәм шуннан башлана. Коръәннең дә бер китап рәвешенә килүе, бер теге том буларак ясалуы шушы куркулардан. Теге кешеләр бит гарәпчә белгән, әйбәт гарәпчә белгән кешеләр, алар аны ятлый, яттан белә Коръәнне, ләкин фарсларга укытканда алар аның авазын дөрес әйтми, яисә анда аятләрне бутый итә. Шуның өчен хәлифәләр вакытында ул Коръәнне җыештырып, бөтенесе аны тикшереп, нитеп дөрес бер том рәвешендә аннан соң берләштерәләр. Монда инде хәзер мәдәният кенә түгел, мәдәниятләр дә барлыкка килә. Чөнки шул ук анда Хорасанда, Испаниядә, Гарәбстанда бер бер мәдәният бар дип әйтеп булмый, культура буларак. Цивилизация буларак бер дип әйтеп була, чөнки ул эченә бөтенесен дә ала. Ләкин мәдәният, культура буларак төрле мәдәниятләр барлыкка килә. Киләсе слайд. Һәм менә бу, мин монда бу озын 10-11 гасырлык вакытны эченә бик кермим. Мин моны гомумән ислам дөньясы вакыты, ягъни ислам цивилизациясе барлыкка килгәч, шушы цивилизация ничектер уңышлы рәвештә төрлечә җирләрдә төрлечә була әлбәттә, ләкин гомуми буларак уңышлы уңышлы рәвештә алга баруы һәм дөньяда яшәве вакыты дип билгелим инде. Чорның бөтен булган сорауларына җавап табып ала киткәч, цивилизация барлыкка килә. Ягъни ул вакытта мөселманнар бөтен өлкәдә дә белемнәрне, төрле әйберләрне алып, үзләштереп, аларны аларның өстендә эшләп һәм яңача караш чыгарып, моны алга алып баралар. Ягъни фәлсәфәдә дә, фәндә, дәүләтчелек сәнгатендә дә, мондый сәнгатьтә дә, мәгарифтә дә, сугыш ысулларында да, икътисадта да һәм башка бөтен җирдә ислам дине, ягъни шушы зур дәүләт империягә хас әйбер, аны тәртиптә тоткан әйбер, әлбәттә, үзара анда сугышлар дөньяда бик күп, ләкин гомуми мәгънәдә моны цивилизация дип әйтеп була. Ул аны алга баруын шушы цивилизация булып төрле сорауларга җавап табуында дип уйлыйм. Ислам дөньясы белән ислам дине бу чор өчен бер тигез атама. Ягъни, ягъни дин һәм шушы зур цивилизация бер әйбер дип. Без мәсәлән, мөселман фәлсәфәчеләре, фәйләсуф диләр инде аларны, мөселман фәлсәфәчеләр дибез. Ләкин чыннан аны мәсәлән Мәккә вакытына кире кайтарсак алар, алар мөселман булыр микән ул вакытны, булмас микән, ул бик зур сорау. Ләкин алар ислам дөньясында яшәгәч, алар никадәр дәрәҗәдә ислам динен кабул иткәч, бик каршы бәлки чыкмаганнар. Каршы чыкканнар да бик күп. Анда атеистлар да була, ачыктан ниләр? Димәк, дин монда ничектер гражданство кебек. Юкмы? Гражданство плюс культура плюс традиции. То есть, ну, нидән тыш инде, религиядән тыш. Үзара низаглар арта, чөнки бу империя зур, нихәтле зурай, зурайса зурайсын, эчендә ул аерым җәмәгатьләр дә бар, аерым дәүләтләр дә бар, аерым ниләр дә барлыкка килә һәм алар үз арасында талаша башлыйлар, әлбәттә. Мөселманнар нормаль кеше кебек һәрвакыт үзара талашалар. Һәм тарихта карасак, бәлки чутласак, иң күп анда сугышлар мөселманнар үз арасында алып баргандыр. Һәм кеше анда үлем саны, бәлки колониаль нигә хәтле, анда беренче, икенче дөнья сугышларына чыгарсак, үз-үзләрен үтергәннәрдер бәлки. Чөнки сәясәт кергәндә анда калган әйберләр аның өчен инструмент кына була башлый. Иман мәсьәләсе әзрәк икенче планга китә. Бу икенче планга китүне бөтен кеше мөселман дөньясында, ислам дөньясында яши, бөтен кеше мөселман. Нәрсә эшләргә кирәк инде алар белән? Болай да мөселман бит. Ләкин ул вакытта менә суфичылык килеп чыга. Без теге менә нормаль мөселман бар, ләкин ул мөселманның әзрәк дәрәҗәсен күтәрик әле, ул тагын да чистарак булсын, тагын да тәртиплерәк булсын һәм ул чын үзенең яшәеш мәгънәсен аңласын дип бер шундый агым килеп чыга. Һәм алар билгеле бер дәрәҗәдә, анда процентлап әйтеп нитү бик авыр инде, ләкин кайбер җирләрдә бәлки 5, 10, 15, 30, бәлки 50 процентка җитүен җитмәгәндер инде. 20-30 процент халыкны үзенә җәлеп иткәннәрдер инде. Әзрәк элитар булган ул әйбер, ләкин аларны хөрмәт иткән халык саныннан сөйлим. Башка җәмәгатьләрдә тарала, бу суфичылык кына түгел, анда бергә эшләгән кешеләрнең берләшмәләре барлыкка килә. Чөнки теге дин өскә барганчы, барганда аста кешеләр ничектер ничек, ялгыз кала дигән, ничектер берләшергә шундый ни бер таләп хис итә башлыйлар. Һәм менә бу иң алдагы Мәккәдәге сыман ничек җәмәгать барлыкка килә, ислам дөньясы эчендә дә нәкъ шулай менә җәмәгатьләр барлыкка килә. Киләсе слайд. Татарларга килгәндә, кыскача гына, мин монда бик аларга күп ни ясамыйм, бер Рафаэль абый да сөйләде. Бөек Булгария, без белгәнебез, сәхабәләр вакытында мөселманнар барлыкка килә. Безнең беренче аталарыбыз, мөселман булган аталарыбыз дип шуларны әйтеп була. Монда мин Рафаэль белән әз генә килешмим. Чөнки ул теге 7 гасырда Хорезмнан сәүдәгәрләр Булгарга килгән ди, ләкин гарәпләр Хорезмны 712 елда гына яулап ала, чөнки шуның өчен 7 гасырда алар никак бара алмый. 8 гасырда гына бара ала. Ә ни сәхабә вакытында без картага карасак, халифат нигә хәтле килә? Дербент һәм Кавказга хәтле килә. Анда Хәзәр әле бик зур булмаган каганлык. Аның кырыенда булгарлар яши. Ягъни алар арасында һәр вакытта әлбәттә сәүдәгәрләр дә йөргән, анда дәгъватчы булганнар да йөргән. Шул вакыттан сәхабәләрдән динне алганбыз дигән әйбер дөрес булырга ошаган. Алар монда хәтле килмәгәннәрдер инде һәрхәлдә. Ләкин ул вакыттагы булгарларны ислам дин белән таныштырганнар һәм алар эчендә нәкъ шулай без күргән модель шикелле теге аерым шәхесләр, аннан соң җәмәгать барлыкка килә һәм алар әкрен-әкрен кайвакытны тиз-тиз теге Кама, Волга, Идел якларына килгәндә алар билгеле бер җәмәгать, зур җәмәгать була инде анда мөселман булган һәм 922 елда рәсми буларак кабул ителә, Рафаэль абый сөйләде. Монда тагын бер тапкыр ассызыклыйм, бу ни өчен барлыкка килә? Болар болай да яши. Нигә аларны рәсми буларак кабул итәргә кирәк? Чөнки тискәре шартлар бар. Хазар каханлыгы белән бәйге бар, сугыш бар һәм болар моңа җавап буларак шундый рәсми рәвештә хәлифәгә буйсынуны сайлыйлар. Аннан соң инде Жучи улусына керә, бик теге каты сугышлардан соң. Алтын Урданың, ләкин Алтын Урданың исламлашуында рольне уйный. Монгол татарлар дип атаган зур җәмгыятьчелек безне җиңә или кайсы аларның арасында кайсы бездер мин әйтеп әйтә алмыйм, чөнки төрлечә аннан соң буталган. Ә? Икесе дә без булып чыга. Я, икесе дә без булып чыга инде. Аннан соң безләр берләшә дә татарлар барлыкка килә. Һәм болар мөселман була. 1552-дән соң татарлар ябык җәмәгать, җәмгыять. Моны җәмәгать кенә дип әйтеп булмый, чөнки алар аерым авылларда инде яшәгәндә ул гел дин белән генә берләшкән бер берлек булмый. Алар җәмгыять рәвешендә яши, аның эчендә теге без бәлки дине бик каты булмаганнар да була инде, ләкин алар бик нык ябылалар һәм ул аларны коткара инде. Аннан соң гына 18 гасырның ахырында тагын Рафаэль абыйга сылтама ясыйм әле. Рәсми буларак җәмгыять буларак кабул ителә һәм бу Русиянең сәясәтенә дә, эчке җәмгыяви эшләренә дә, икътисадына да керүне тәэмин итә. Килә слайд. Бу думның барлыкка килүе. Әйе, әйе. Мәхкәмия Оренбуржия шәригыя. Ягъни русчага тәрҗемә итсәк, турысынча шариатский суд Оренбурга мөселманнарның. Хәзер килә модернга килеп җитә мөселманнар. Болар йоклап ята инде бу вакытны, минемчә. Ләкин төрле карашлар бар. 1798 елны бугай Наполеон Каирны яулап ала һәм бу бик зур шок була. Чөнки ул вакытка хәтле андый иң зур шәһәрләрдән берсен көнбатыш ала алган булмый әле. Анда инде төрле әзрәк перифериядә булган җирләр күчә көнбатыш илләренең кулына, ләкин моның хәтле теге менә ни бар, мәсәлән, төрекләрдә шундый бер сүз бар инде. Коръән Мәккәдә төшкән, Каирда укылган, Истанбулда язылган, ди. Мин аңа өстәп Санкт-Петербургта басылган да дим дә, ул беренче тапкыр зур нидә буларак инде. Менә Каир шундый бик зур, бик мөһим шәһәр һәм шунда Наполеон аны яулап алгач, бөтен кеше бик нык шок кичерә һәм ул вакытта аннан соң безгә дә нәрсәдер эшләргә кирәк дип уйланулар башлана. Ягъни алар аңынчы да була әлбәттә. Менә шул ук Госманлыда Лале дәвре дигән бер вакыт бар инде, 18 гасырның башында. Ләкин анда аның хәтле бик тирәнгә китмиләр алар. Тагын кире ничек, чөнки менә Госманлының 15, 16, 17 гасырда карасак, ул дөньядагы иң көчле дәүләт дип әйтеп була. Һәм бөтен Ауропа дәүләтләре аларга теге астан өскә карый инде. Анда делегацияләр йөри, алар аның белән бик шаккаталар, китаплар язалар. Болар да үзен ни дип уйлый? Без бөтен дөньяда нәрсә яулап алып була, без яулап алдык инде. Һәм без иң әйбәт, иң яхшы ниләр, шулай шуның белән тукталалар инде. Менә бөтен кеше күргән бардыр инде Великолепный век дигән сериалны. Шушы вакытны күрсәтә, ләкин бер ягын гына, теге хатын-кызлар ягын гына күрсәтә дип әйтеп була. Анда Сөлейман хәлбуки үзенең тормышында бәлки 80% вакытын ат өстендә сәфәрләрдә кичергәндер, ләкин анда һәрвакыт теге хатын-кызлар белән сөйләшеп, талашып, ниндидер фетнәләр эчендә генә яшәгән сыман күрсәтәләр, ләкин сериал кызык инде. Һәм шушы менә модерн вакытында мөселманнар моңынча күрелмәгән әйберләр белән каршы капма-каршы килә инде. Колонизация башлана, милләтчелек дигән әйбер туа. Ул мөселманнарда моңынча булмаган әйбер, чөнки алар теге ничектер кабиләдән туры мөселман дөньясына, ислам дөньясына күчкәч, ул әйберне күрмәгән булалар. Позитив белемнәр тарала башлый. Һәм боларга җавап юк мөселманнарда. Атеизм зур бер хәрәкәт, зур бер агым рәвешенә керә. Секуляризм, ягъни менә секуляризмны кыскача гына әйтеп китим, ул теге исламда ни диләр, ислам от политики не отделим, всегда были вместе дип шундый сүзләр инде, гадәттә русча әйтәләр мин шуңа. Ул бик алай ук түгел, чөнки менә беренче дүрт рашид хәлифәләр ди инде теге праведный ничек татарча? Тугры, тугры хәлифәләрдән соң низаглар чыккач, аммиятлар килә нигә, хакимияткә, һәм алар үз балаларына, үз балалары хәлифәләр була башлый. Ул булмаган әйбер, һәм аны Коръәндә дә юк, сөннәттә дә андый әйбер юк. Һәм ул вакытта бүленә башлый инде. Ни, бер никадәр дәрәҗә секуляр дәүләт дип әйтеп була бөтен бу ислам дөньясын. Һәм капитализм килә инде. Рафаэль абының яраткан әйбере капитализм булса, безне бөтен әйбер әйбәт булыр. Ул да инде бер подход, әзрәк редукционист подход, ну, кызык әйбер. Киләсе слайд. Минемчә, бу модерн вакытында төп ике мәсьәлә бар. Беренчесе, ислам дөньясы юкка чыга. Бөтен бөтен мөселманнар өйрәнгән, менә безнең безнең дәүләт яулап алынган булса да, ләкин ислам дөньясы бар. Хәлифә бар, хәлифә дип атарлык анда солтан бар, Османлыда ислам дөньясы бар. Ә шушы вакытта ислам дөньясы юкка чыга. Иң зур ни инде 1923-тә хәлифәлекне юкка чыгара Ататүрк һәм ул вакытта шушының ни дип әйтеп, фотографиясе дип әйтеп була инде ул юкка чыгуның. Һәм дини искечә яшәп булмый, чөнки иске иске дип әйтеп теге киткән әйбер түгел, ләкин менә ислам дөньясын белән дин бер тигез мәгънә килгәндә, бу ислам дөньясы булмагач, динне ничек яшәргә кирәк дигән сорау барлыкка килә. Киләсе слайд. Монда татарлар турында кыска гына әйтеп килим. Җәмгыятьтән дәүләткә күчү омтылышлары була. 1920 хәтле төрле проектлар Идел Урал штаты, анда аерым республика проектлары була. Боларны мөселман дип әйтеп булмый. Болар секуляр күбрәк милләтче караш үзләштергән ниләр була. Бөтенесенә сәлам. Аннан соң секуляр коммунист дәүләт барлыкка килә. 1920-дән 28-29 елларга хәтле безгә әле бик яшәргә бирәләр дигән сүз. Анда мәдрәсәләр ачыла, китаплар басыла һәм башка. Ул вакытта чиркәү белән бик нык маташалар, ләкин мөселманнарга тимиләр, чөнки уйныйлар инде мөселманнар белән. Башта безнең хакимият, коммунистларның хакимияте утырсын да, бик без көчле булыйк та, аннан соң боларны бетерербез дип. Чөнки алар мөселманнар коммунистлар өчен бик зур ни булмый, конкурент булмый, ниндер. Аннан соң инде атеист дәүләт, дәүләт үз эшен башлый. Һәм монда теге дошман мөхиттә җәмәгать яши ала, ләкин атеист, менә коммунистларның ясаган политикасы эчендә алар җәмәгатьләрне дә бетерә башлый. Кешеләрнең шәхесләрен, фикерләренә кереп тә аларны мөселман булудан туктатырга тырыша, ләкин моны тулысынча булдырмый, моны Бәлки Альфрид әйтеп үтер, без аның белән әзрәк килешмибез бу инде, ул әйтә, анда иш динамика булган ди, ләкин мин әйтәм, тыштан ниләр, ничек дәүләтнең сәясәте бик нык тәэсир иткән. Ләкин ул ислам мәгърифәтен нин бетерәләр дәүләттә, кешеләрдәге иманны бетерү бетерә, бетерә алмыйлар. Менә 1981 елдагы опрос буенча бу иң түбән дәрәҗәдәге иман ние күрсәт Кеше дип әйтик инде, 30% кеше иманлы ди татарлар арасында. Ул совет вакытындагы опросларда күпме кеше куркып әйтмәгәндер, ансын белә алмыйм, ләкин кешеләрнең яртысы иманлы дип әйтеп, мин шулай дип уйлыйм. Мөселман дими, верующий, верующий ул. Һәм Һәм исем кушулар, никахлар һәм җеназалар таралган була. Алар астыртын булса да, күрсәтмичә дә аларны эшлиләр. Һәм 91 елдан бирле безнең секуляр демократ дәүләт барлыкка килә. Нихәтле секуляр, нихәтле демократ, нихәтле дәүләт, ансы аерым мәсьәлә, ләкин гомуми буларак бай итеп әйтеп була. Һәм бу вакытта Тагын шул ук цикл, тагын шәхесләрдән җәмәгатькә күчү һәм җәмәгать, җәмәгать, җәмгыять белән бергә ничектер алга бара, мөхит һәм дәүләт партнер дип әйтеп була инде, дус, иптәш рәвешендә, кайбер вакытны дошман, кайбер вакытны иптәш, ләкин демократ сыйфатлары да күп инде. Киләсе слайд. Һәр модернга кире кайтсак, бу җиңелүнең, ягъни күп мөселманнарның, голяманың күбесе без җиңелдек ди, без начар яшибез һәм сәбәп вариантлары шушы ди. Беренчесе, динне дөрес яшәмәгәнгә бу хәлгә килдек. Ягъни дин безнең деградировать итте, төште, без аны дөрес яшәмибез, дөрес укымыйбыз. Икенчесе әйтә, көнбатыш алга киткәндә без йоклап, йоклап калганбыз ди. Өченчесе әйтә, дин безне алга китүдән тоткарлый. Киләсе слайд. Һәм боларга җавап ничек бирергә? Беренчесе әйтә, кире кайтарга кирәк, динне дөрес яшәмәгез, дөрес яшәргә кирәк. Бу мин монда куш тырнак эченә алдым сәләфилек, чөнки бу без теге бүген э, сүгергә яраткан сәләфиләр түгел, ә гомуми мәгънәдә моның эчендә суфиләр дә бар, ниләр дә. Чөнки күпчелек мөселман э, пәйгамбәр һәм хәлифәләр вакытын иң алтын гасыр дип уйлый һәм ул вакытка кайтуны омтыла. Шуның өчен э, бик зур ниләр алсак инде, кыйссалар эчендә сәләфи дип һәр бер кешене дә әйтеп була. Ләкин теге без э, яңа бидгатләрдән ниләрдән бу бөтенләй бер начар, без кире кайтырга кирәк дигәндә сәләфичелек дип әйтеп була инде. Иманны саклап динне яңартырга, фәннәрне үстерергә дигәнне тагын бер тапкыр куш тырнаклар эченә җәдидчелек дип әйтеп була. Реформаторство, реформация дигән сүзгә мин килешмим, э, Рафаэль белән, чөнки реформация ул христианнарга хас әйбер, монда бик күп әйбер туры килми мөселманнар белән, ләкин реформаторство дип әйтеп була инде. Һәм өченче вариант дин безгә безне бөтен әйбердән дин тоткарлый. Э, һәм шушы иман һәм гыйбадәт тарафларыннан ваз кичеп, мәдәният буларак дәвам итә ала диләр. Секуляр милләтчеләр һәм либераллар. Ә бөтенләй ваз кичергә кирәк дигән коммунист һәм аларның кырыендагы э, кешеләр шулай ди инде. Киләсе слайд. Э, һәм шушы этапның бер тагын 3 минут эчендә бетерергә тырышырмын. Э, беренче яртысында 20 гасырның беренче башында шушындый процесслар бара. Мөселман илләр төрле юл сайлый. Анда Сауди Гарәбистан сәләфичелек юлын дип әйтик инде, анда Төркия секуляр милләтчелек юлын сайлый. Секуляр юлны сайлаган дәүләтләрдә көчле җәмәгатьләр исән кала, яңалар барлыкка килә. Кире тагын теге Мәккә вакытына кайткан сыман, әгәр бу Советлар Союзы сыман булмаган дәүләт икән, ну андый дәүләтләр бик күп булмады инде Советлар Союзы сыман, хәтта шул ук секуляр исламга каршы булган Төркиядә дә алар моның Советларда сыман сәясәт алып бармаганнар. Һәм андагы Мәсәлән, э, суфиләргә карасак, 19 гасырда көчле булган э, җәмәгатьләр менә ике, э, берсе Накшибәнди җәмәгате, берсе Мәвләви. Мәвләви дәүләт белән бик якын була. Һәм бу хәлифәлек юкка чыккач, яңа дәүләт, секуляр дәүләт барлыкка килгәч, Мәвләви ни бөтенләй бетә. Ә Накшибәнди үзен үзеннән теге астан дип әйтик, бер үз Э, самоорганизация э, аша барлыкка килгән ниләр, алар кала һәм алар төрле юлларны э, сайлап, ничектер алга баралар. Дәүләт белән җәмгыять буявын алмаштыра. Менә без әйттек бит, теге бөтен кеше мөселман дәүләте, рәсми буларак мөселман дәүләте булгач, бөтен кеше дә мөселманга әйләнә. Аннан соң дәүләт буларак, җәмгыять буларак секулярны э, сайлагач, э, кешеләр сакалларын кырып э, секуляр була. Бөтенесе дип әйтеп булмый, ләкин менә мәсәлән бер теория бар. Ышанган иманлы кешеләрнең саны һәрвакыт бер булган. Анда востоковедлар ярата инде от Адама до Потсдама диергә дигән. Бөтен тарих буенча анда бәлки анда 20% булгандыр. Ләкин теге гомуми буяу Үзгәргәндә кешеләр шуңа карата инде. Менә бу мин э, Төркияне бик күп э, тикшеренәм. Анда бик кызык инде теге менә э, әзрәк мөселманрак хакимият килгәндә кешеләр сакалларын үстерә башлый анда. Бу хәтта ни менә бер кеше милләт вәкиле була, депутат, сакал барлыкка килә. Аннан соң икенче партиягә күчкәндә сакалын кырады. Шундыйрак ни инде. Кызык процесслар бара. Кире кайтырга карар кылган дәүләтләр алга китми. Моны теге татарча бик кызык булды бу теге э, кире кайтканда бит алга барып булмый. Шуның өчен менә э, гарәп илләрендә ниндидер үсеш күреп булмый. Ә әгәр дә нефть булмаса, вообще анда э, нәрсә булган аңлап булмас иде. Ләкин кайбер анда Э, бу Эмиратлар әле более-менее үсеш бар, ләкин э, Рафаэль абый әйткәнче, аңа монда кушылам, ниндидер яңалык, ниндидер яңа э, интеллектуаль бернинди әйбер дә күрсәтмиләр алар, кызганычка каршы. Киләсе слайд. Икенче яртысына күчкәндә, 21 гасырга килгәндә, Көнбатыш идеология хакимиятенә каршы альтернатива буларак сәяси ислам проектлары барлыкка килә. Бу Мисырда, Пакистан, Бөтен Мәгърибтә, Алжир, Тунис һәм төрле җирләрдә ул менә теге көнбатыш идеология белән бастырганда, нәкъ шул ук идеологияне кулланып, без үзебезнең идеологияне барлыкка китерик дигән фикердән чыга һәм ул проектлар барлыкка килә һәм бетә. Ул төрле ниләр бар инде, ләкин гадәттә теге политический ислам или исламизм дип атыйлар аны. Ягъни без демократияне дә кулланып, хакимияткә килеп, аннан соң шәригатьне төрле өлкәләргә өстән кертербез дигән бер омтылыш ул. Ләкин ул омтылыш аннан соң үзен ничектер күрсәтми һәм бу 90 елларда инде моны Жиль Кипель, Оливьер Руаларның китаплары бар, алар моны бик тәфсирлап нитеп язганнар. Соңгы бәлки ниндидер күренешләр, менә Арабская весна дигән, гарәп яз дигән ниләрдә күреп була инде, ләкин ислам, сәяси ислам үзен нитә алмый, ничектер тугрый алмый, дәлил китерә алмый, нәрсә эшләргә кирәк икәнен һәм менә Төркиядәге партияләрнең эволюциясендә күреп була. Менә хәзерге хакимияттә булган партия, алар элек исламчы иде, ләкин 2001-дә корган партияләр, партиянең программасы эчендә, ни эчендә ислам сүзе бер әйбер дә юк, ислам белән бәйле. Көнбатышка миграция арта һәм бу тизләнә бара. Евроислам концепцияләре чыга, алар гадәттә ике төр, берсе адаптив, без моны кулланып исламнан ваз кичмичә яшәргә тиеш, икенчесе мәдәнирәк, бу беренчесе Тарик Рамазаннысы Тиби Бассами Тибиның ни концепциясе, Рафаэль абыйның евроисламы менә бу икенчесенә якынрак, ләкин аның үзенчәлекләре бар, вертолетлар бар анда. Секуляр милләтчелек һәм коммунизмның гомуми дәва булмавы аңлашыла. Гитлер, Сталин үрнәкләр күрсәтә, бөтен кеше аңлый, без секуляр милләтчелек белән бик кая бара алабыз. Мөселман секуляр мәйданнары исламлаштыра башлый. Бөтен җирдә без менә анда микрофонны иҗат иткәннәр, микрофон аша вәгазьләр сөйлиләр. Анда телефоннар иҗат иткәннәр, телефоннар аша төрле мөселман әйберләре тарала. Мөселманнар тиз адаптациягә адаптацияләшә, яраклашалар һәм куллана башлыйлар. Киләсе слайд. Һәм менә иң мөһим тенденцияләр шулар. Бу Хәләл Гайдның рекламасын моңа түләделәр. Шаяртам инде. Менә ислам дөньясының чикләре виртуальләшә. Элек ул географик булган. Менә чикләр, ана империянең табигый чикләре бик төгәл булмый инде, ләкин менә бу авыл мөселман, бу авыл христиан һәм алар төрле дәүләткә хас булуы аңлашыла иде. Ләкин хәзер виртуальләшә. Кеше шул ук телефонын алып, анда хәләл кафеларның кайда булганын аңлый ала. Боларның бер җирдә булуы, бер урамда булуы мөһим түгел. Ягъни географик чикләрнең тышына чыга. Шул ук җәмәгатьләр, менә мин Төркияне тикшерәм, менә 6 иң зур җәмәгатьнең 4-5-е бөтен дөнья булып тарала инде. Анда кайберләре 15 илдә бар, кайберләре 20 илдә. Болар бөтен чикләрне уза һәм ниндидер менә шундый виртуаль яңа өммәт туырга шикелле тора. Диннең функциональ бүленүе, минемчә, хәзер без моны күрәбез. Бу бер яктан менә религия, чөнки диннең төп мәгънәсе религия белән тиң түгел, ләкин менә хәзерге көнбатышта булган әйбер, ягъни кешенең ниндидер шәхси әйбере, бу иманга якынрак әйбер, Мәккә Мәдинә чорына ошаган бер әйбер. Һәм икенче яктан секуляр тәртип. Менә Әл-Мавардины укыдык бит, ул әйтә, ул җәмгыятьне берләштергән ниндидер тәртипкә салган әйбер дин ди. Аны иман белән бәйләми. Һәм менә бу әйбер мөселманнар ягыннан, минемчә, хәзер үзләштерелә һәм моңа якын киләләр инде. Ягъни бер, шуның өчен бер яктан мөселманнар бу көнбатыш демократиясенә демократиясен үзләштерә һәм аны бәлки эчтән ничектер үзгәртергә дә тели. Икенче яктан неофундаментализм барлыкка килә. Без бу моны Сириядә, Ирактагы ул террористлар да күрә алабыз. Ислам проекты бу модернга җавап бирә алмагач, алар гел нигә китеп, ифратка китеп, без Мәккә вакытындагы кебек бөтен әйберне ясарга тиеш дигән төшенчә барлыкка килә. Ләкин аның, мәсәлән, бу ИГИЛ, бездә тыелган ИГИЛны карасак, алар бер төсле нигә дә сыйдырып булмый аны. Мәккә вакытында да, Мәдинә вакытында да андагы ясалган әйберләр бөтенләй шәригатькә каршы. Шуның өчен менә бүгенге мөһим тенденцияләр шулар. Бетте бугай. Рәхмәт яусын.